Исламов крестьян фермер хуҗалыгының сүренчәк басуында район башлыгы, хуҗалык җитәкчесе Илгиз Исламов белән бергә җиргә күмелгән орлыкларның торышын, туфракның дымлылыгын карады. Хуҗалык урып җыюшларын тулысынча төгәлләде. Бүген алар көзге чәчүдә һәм җир эшкәртүдә хезмәт куя. Чәчүгә керешкән почти bir атналық. Bu менә 600 гектардан артык көзге будай чәчелде. Бөтенесе бу елга планлаштырабыз 1700 гектардан артык чәчәргә. Шуның 1600 гектары чиста пар буенча. Безнең только язга көзге будай гына чәчәбез без 3 төрле сорт. Туганьяк агрофирмасы механизаторлары да көзге чәчүне башлаган. Агрофирма Югары Табын авылы янындагы басуда көзге будай чәчә. Ел сайын әзерләнеп киләбез. Көзге чәчүгә уборкалар тәмамланды инде. Менә бүген көндә безнең кызу темпта чәчү эшләре бара. Бүген безнең менә 4нче агрегатны чыгарып ятабыз. Көнгә безнең максат 500 гектарда чәчү. Сорак агротехник соракларны да сыешабыз. Бүген 20 бүген көзге булайлар чәчәбез. Арышны чәчүне тәмамлыйбыз бүген. Район буенча көзге чәчүнең барышы әзерлек хакында да белештек. Барлыгы 3000-дән артык гектар мәйданда бер төклеләр җир куенына салынды. Чәчүне тиешле агротехник соракларда төгәлләргә тулы әзерлек бар. Район буенча 19000 гектарда көзге чәчү уздырырга планлаштырабыз. Оның инде яртысы безнең чиста парга. Даже яртысыннан күбрәге калганнар инде әйтәбез занятие бар. Монда инде без основном борчак культурасын, күпьеллык үләннәрне артыннан чәчәчәкбез. Бүген җир куенына салган орлыклар яхшы чытымнар бирсен. Табигать шартлары уңайлы килеп, киләсе елга мул уңыш җыйып алырга насыйп булсын. Фәридә Гаинтдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.